Районда шәшу 2020 кампаниясы төгәлләнеп, анда катнашкан техникалар сакка куела башлады. Инде кырларда техника тавышы тынып тормый. Район басуларында авыл хуҗалыгы компаниясының чираттагы этабы үсемлекләрне химик утау башланды. Бүгенге көндә ул тулаем 26609 гектарда башкарылган, димәк бу 44% дигән сүз. Билгеле, шәшүлекләрне химик утау өчен иң яхшы һава торышы тын, ачык көн, чөнки яңгыр юа, җил очыра, кояш киптерә. Башка төрле әйткәндә, бу эшне дөрес башкару өчен уңайлы мәлне сайлау мөһим. 6470 гектар шәшүлек җире булган Гайнетдинов крестьян фермерлык хуҗалыгы әлеге хезмәтне оешкан төстә алып бара. Эш 2 сменада башкарыла. 4 берәмлек техника җәлеп ителгән. Кушылган эшне җитди итеп Валерий Нафиков, Азамат Ибраһимов, Хуҗамурат Файзуллаев, Фәнәви Фәүзиев, Винат Шәйхмурзин, Фәрит Шафиковлар үти. Хезмәткәрләрне ашату 2 тапкыр оештырылган. Планга куелган 6000 гектарның бүгенгә 68% башкарылган. Әйткәндәй, көндәлек 450-500 гектар майдан химик утау уза. Шулай ук икенче басуда үсемлекләрне өстәмә тукландыру хезмәте дә оештырылган. Хуҗалыкның агрономы Рәдис Борханов сүзләренә караганда, әлеге эш өчен 200 тонна аммиак селитрасы ашламасы кайтарылган. Шул рәвешле кыр батырлар алдында 3000 гектар майданның һәр гектарына 70 килограмм күләмендә ашлама кертү бурычы тора. 4 берәмлек техника белән Ойрат Вилданов, Тимернәҗип Лукманов, Фәүрис Садыков, Александр Сергеевлар идарә итә. Һава торышы гына яхшы торсын, үтәлеп яткан хезмәтне 10 тәүлек эчендә тамамларга ниятли хуҗалык уңганнары. Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.